Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Матур уйниятләр белән яңа көнне каршы алыйк. Тур эфирдә сезне сәламлыйм мин Айзилә Батырханова. Тапшыруыбызның иҗат төркеме һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлы эш көне телим. Бүген 25 август, пәнҗешәмбе. Тарих битләренә күз салсак, 25 август Муса Җәлил һәм аның көрәштәшләрен искә алу көне. 11 батыр егетебез җир шарының тынычлыгын яклар өчен, безне матур чәчәккә күмелгән җирдә яшәтер өчен башларын гильотинага салды. Без моны һич кайчан онытырга тиеш түгел. Хәтерлибез һәм горурланабыз. Тапшыруыбызны дәвам итәбез. Татарстанның Кукмара районындагы Мәшкәрә авылын зур, мәгълүматлы һәм тирән шәҗәрәләр хәзинәсе дип атап була. Халкыбыз өчен бик күп укымышлы кешеләр, затлы шәхесләр чыккан бу авылдан. Ел сайын биредә данлыклы Мәшкәрә укулары уза. Хәбәрчебез Искәндәр Гыймалдинов әлеге чарада булып кайтты. Ул әзерләгән видеоязманы бергәләп карап үтик. Кукмара районының Мәшкәрә авылында 5-нче Мәшкәрә укулары төбәкара фәнни-гамәли конференциясе узды. Әлеге чара Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгы уңаеннан Кукмара мөхтәсибәте һәм район башкарма комитеты тарафыннан үткәрелде. Biz günləşən Qınbatışda da bir ailə institutu yox, İslamda da bütün də İngilizcə ədiyyə nifabı, bala xabı, Allah təfəqəndə balalarımızın itirməyiz deyə, hər bala rizıqı bırat var deyə. Biz bütünümüz də imanlı deyiz, bugün din bir şeylər deyiz, məşidlərimiz artar deyiz, balalar artmıyor. Фәнни җыен башланганчы кунаклар өчен төбәкнең үзенчәлекләре һәм таш язма мәдәни мирасы белән таныштыру чаралары, экскурсияләр оештырылды. Бай тарихи дини мираска ия булган Мәшкәрә авылының иске зиратында сакланучы кабер ташларын төзекләндерү эшләре башлаган борынгы 1-нче җәмигъ мәчетен күрсәттеләр. Мәшкәрә мәктәп-интернаты музее эшчәнлеге белән таныштырдылар. Җирле халык, кул эшләре осталары, имамнар, төбәк тарихын өйрәнүчеләр белән аралашу булды. Bizim bugün rayonumuzda zor bayram. İndi bizim 5 yıl elek Мәшкәрә укулары башлап җибәргән районыбызда. Инде безнең районыбызның зур байлыгы булган ул безнең Мәрҗани мәчетенең менә ул икәү генә республикабызның берсе Мәшкәрә авылында, ул аның зур тарихлы культура объекты булып тора. Инде менә Аллага шөкер анда безнең зур гына эшчәнлек алып барыла бүгенге көндә, реставрация эшләре. Шул уңайдан инде без менә әйткәнемчә башлап җибәргән Мәшкәрә укулары дип, аның тарихы бик тирән, мөселман халкы өчен. Анда безнең инде ел сайын менә күп кенә күрше районнардан безнең дини хәзрәтләр кайтып, имамнар кайтып, зур гына чаралар үтә килә, укулар үтә. 2022 елның 18 мартыннан мәдәни мирас объекты булып саналган 1-нче җәмигъ мәчеттә Татарстан мөфтие һәм республика мәдәни мирас объектларын саклау комитеты тарафыннан рәсми рәвештә реставрация эшләренә старт бирелгән иде. Төзекләндерү эшләрен алып бару өчен бергәләп саклык акциясе барышында акча җыю да оештырылды. Мәшкәрә авылының тарихи мәчете бары тик игъана акчалары хисабына торгызыла. Язын реставрация башланып киткәннән бирле мәчетнең 1-нче каты ремонтланган. Стеналар һәм идәннәр тимер арматура белән ныгытылган. Инде ул 60-нчы елларда хәтле колхозның ындыр табагы булды. 60-нчы елдан 90-нчы елга хәтле колхозның инде ашламалар, агулар склады булды. Инде 2005 елдан бирле без шушы мәчетне төзекләндерәбез һәм инде 12 миллионлык без анда эшләнде. Һәм инде узган ел Аллаһ рәхмәте белән мөфтиебез Камил хәзрәт президентыбызга мөрәҗәгать итеп, президентыбыз инде 2 елда шу мәчетебезне төзекләндерүгә инде указ бирде. Бүген көндә инде мәчетебезнең 1-нче этажлары барлыгы 1-нче этажлары тимер арматуралар белән заливать ителеп, бүген көндә алар ныгытылды. Һәм инде киләсе елга инде мәчетебезнең эчке этажларын карап, инде киләсе елга мәчетебез ачылыр дип көтеп торабыз иншалла. Җыенда катнашучылар Мәшкәрәнең борынгы зиратында булып, Коръән укып дуга кылды. Хәзер Мәшкәрә авылы зиратында 33 таш язма истәлек саклана. Татар тарихында мәгърифәт үзәге буларак абруйлы урын тоткан авылны саклау һәм зираттагы ташларны карап тору буенча Кукмара мөхтәсибәтенең Аксакаллар шурасы рәисе Мәшкәрә авылы имамы Мөнир хәзрәт Юсупов зур эш башкара. Җыенда катнашучыларны ул шушы эшчәнлек белән таныштырды. Борынгы ташларда Мәшкәрә авылына нигез салган ишмән
Сөләйман картның дәвамчылары Тәмишевлар нәселе тарих һәм дин галиме Шиһабеддин Мәрҗани хезмәтләрендә телгә алынган мөдәррисләр, мәшһүр затларга бәйле мәгълүмат теркәлгән. Allah рәхмәте булсын. Мен әйтеп киткәнчә инде безнең Ирек Хадиевка, Раиф Мәрдәновка һәм музей директоры Ләбүдә ханымга 1888-1889 елларда районыбызның 61 авылында 305 кабер ташы шулай барланып каралып чыгылды. Һәм иң күп кабер ташлары безнең үзебездә 35 кабер ташы карасак, һәм да инде 2016 елда инде мөфтиебез Камил хәзрәт инде кабер ташларын барлау елы дип игълан итте. Һәм инде без районыбызда 190 кабер ташын реставрацияләдек. Менә күреп торасыз, безнең үзебездә 35 кабер ташы. Бездә инде аны ел сайын шулай грунтовкалар карап торабыз, буяп торабыз, чистартып торабыз. Чөнки безнең зиратыбызда бик күп галимнәребез һәм инде шу мәсҗидебезне салган Габдулла Үтәмишевнең кабере дә монда. Аузу биллаһи минәш шәйтанир бисмиллаһир-рахманир-рахим. Бу теге тема күтәрелү шараплыгына түгел инде, чөнки безнең бит инде тарихыбыз бар, үткәннәребез бар, туган телебез бар, менә динебез. Bundan 1100 yıllık biz şu yol bile yaşadık babalardan. Şunu bit menə bizden son emanet etip yaşlarga balalarımızga tapşırıraq kerak. Революцияга кадәр Мәшкәрә авылы Россиядә иң зур мөселман мәгарифе учакларының берсе булган. Мәшкәрә тарихы 1678 елдан ук билгеле. 1791-93 елларда биредә беренче гильдия сәүдәгәре Габдулла Үтәмәшев акчасына таш мәчет салына. Ул Екатерина II указыннан соң салынган Татарстандагы иң борынгы таш мәчетләр арасында. Мәшкәрә мәчете безнең көннәргә кадәр кулдан язылган бизәкләр белән сакланып калган. Татар мәдәнияте архитектурасына караган уникаль һәйкәл булып тора. Мәшкәрә мәчетенең мәдрәсәсе дә булган. Һәр эш көнендә без сезгә яхшы күтәренке кәеф телибез. Мәдәни чаралар турында сөйлибез. Тиздән Татарстан башкаласында 18-нче Халыкара мөселман киносы фестивале башлана. Ул 2005 елдан бирле ел сайын үткәрелә һәм Россиянең иң ире кинофестивальләреннән санала. Быелгы кинофестивальнең үзенчәлекләре турында студиябыз кунагы Татар кинофестивальләре һәм кино чараларын оештыру бүлеге белгече Ландыш Гарифуллин сөйләр. Ландыш, исәнмесез? Хәерле көннәр. Сезнең эшчәнлеккә килгәндә инде сез үз эшегезне дип әйтик, гыйнвар аеннан башлыйсыз, ягъни һәр кинофестивальгә әзерлек эше ул нәкъ менә гыйнвар аеннан башлана. Бу инде гаризалар кабул итү этабы. Әлбәттә. Ничә гариза килде? Әйдәгез, сөйләшүебезне шуннан башлыйк әле. Гаризалар агымдагы елның 1 июненә кадәр кабул ителде. Барлыгы дөньяның 44 иленнән 625 гариза кабул ителгән. Бу сан шунысы сөендерә, бу сан елдан ел артагына бара. Мисал өчен узган ел 600-га якын булган, бу ел ул сан инде 600-ны узып киткән. Теләүчеләр әлеге фестивальдә катнашу турында хыялланучылар саны да шулай ук арта бара. Кешеләр үзләре безне таба, шалтырата һәм фестиваль, Аллага шөкер, аягында ныклы басып тора дип әйтергә мөмкин. Әйе, димәк инде 19-нчы фестивальгә 600-дән күбрәк булып 700-гә барып җитәчәк булса. Әлбәттә, моны инде вакыт күрсәтер. Географиясы да елдан-ел киңәя дип уйлыйм инде. Әлбәттә, Гаризалар саны күбрәк булгачтан, бу инде әлбәттә бер-берсенә бәйләнгән. Әлләни аерылмый да кебек. Узган ел 43 ил булса, бу ел 44 ил. Шул бер үк илләр, ләкин компаниялар әлеге фестивальдә катнашучыларның шәхесләре үзгәрә дип әйтергә кирәк. Чөнки алар бер-берсе белән аралашалар, кызыксыналар һәм катнашучылар яңарып тора. Бар даими катнашучылар, бар менә елдан-ел без әле үзебез өчен яңа танышучы катнашучылар. Шуңа күрә әлеге сан үсештә. Ләсем Ландыш, без иң мөһимен онытканбыз әйтергә. 18-нче Халыкара мөселман киносы фестивале ул безнең 7 сентябрьдән алып 11 сентябрьгә кадәр узачак. Әлбәттә, инде менә шу бер атна дәвамында без рәхәтләнеп матур-матур мөселман кинолары белән таныша алачакбыз. Тематикасына килгәндә, менә нәрсәгә күбрәк игътибар иткәннәр быелгы катнашучылар? Гомумән социаль темалар Шулар һәр вакыт алда бара инде. Алда бара, чөнки, беренчедән бит мөселман фестивале дигән сүз бар. Аны сакларга кирәк. Аннан жюри безнең әлеге эшләрне сайлап алганда дагы акцент ясый. Чөнки төп үзенчәлектән читкә китеп булмый. Мисал өчен, бу елны бер фильмны кабул итмәгәннәр. Ни өчен икән? Анда ниндидер ачык
сцена булган һәм әлеге фильм безгә туры килми дигән аңлатма белән алар аны кабул итмәгәннәр. Шулай ук гаилә кыйммәтләре, гомум кешелек кыйммәтләрен чагылдырылган фильмнарга өстенлек бирелә. Тынычлык темасы, күп төрле темалар. Тамашачыларны без көтеп калабыз әлеге фильмнарны карау өчен кинотеатрда. Кинотеатр, нинди кинотеатр идегез, шунысын да әйтеп үтик. Быел Казан халыкара мөселман киносы фестивале барлыгы 9 майданчыкта эшләячәк. Барлык төп конкурска кергән фильмнарны карарга мөмкин булачак Республика Сәүдә үзәгендә Cinema 5 кинотеатрында 4-нче, 6-нче, 7-нче заллар безнеке. Әлбәттә, кинотеатрга кергәч без барлык тамашачыларны каршы алабыз. Алар өчен аларны озатабыз залларга. Шулай ук безнең өстәмә программа бар. Беренчедән Идел буе Болгар дәүләтендә мөселман динен кабул итүгә 1100 еллык уңаеннан махсус программа. Безнең махсус программа барачак беренчедән Милли библиотекада. Шулай ук заманча сәнгать галереясында аерым темалар барачак. Шулай ук быел Ринат Ибрагимовны искә алу чарасы булачак 8 сентябрь көнне. Джазга багышланган махсус чара булачак. Гомумән фестиваль һәр төрле тамашачыга үзенең бер аерым площадкасын әзерләде мәйданчыгын. Һәр кем өчен дә кызыклы булачак дигән сүз. Әлбәттә, монда кино сөючеләр дә, җыр сөючеләр дә үзләре өчен кызыклы мәгълүмат һәм кызыклы фильмнар таба алачак. Әйе, аннан кино карау бер хәл бит әле, күбрәк бит әле менә шушындый актер яисә артист кайта дигән мәгълүматны ишетү безне тагын да менә шушы кинофестивальне карарга җәлеп итә. Менә быел кемнәр катнаша икән? Хәзер инде монда күбрәк хатын-кызлар өчен кызыксынып Төркия сериаллары караучылар өчен Нуман Чакыр великолепный векның дәвамында төшкән. Олеся Судзиловская киләчәк, шулай ук киләчәк Александр Панкратов Черный. Көтәбез тагын берничә менә шундый зур безнең өчен таныш булган артистлардан әле җавап көтәбез. 1-2 көн эчендә хәл ителеп бетәчәк. Шуңа күрә барлык серләрне ачып бетермибез. Димәк, инде рәхәтләнеп алар белән фотога төшүдә мөмкинлеге булачак. Алар үзләре безгә Татарстанга килә. Ачылыш вакытында кызыл келәмнән узачаклар барлык йолдызлар. 8 сентябрь кичке 6-да, һәм инде ябылу тантанасы алдыннан кичке сәгать 5-тә 11 сентябрь көнне барлык йолдызларны якыннан күрергә һәм теләп булганда җай чыкканда фотога төшергә мөмкин булачак. Бик яхшы. Менә Ландыш, без инде әйтеп үттек, гаризалар турында да. Менә безнең Татарстанлылар катнашамы? Татарстан фильмнары. Катнаша, безнең барлыгы 5 гомум номинациялар бит инде. Кыска метражлы һәм тулы метражлы уен фильмнар, документаль фильмнар, шулай кыска һәм тулы метражлы һәм милли конкурс. Милли конкурстан тыш төп конкурста 3 Татарстан фильмы катнаша. Аларны да без димәк күрәчәкбез, әлбәттә. Алар белән иҗади очрашулар узачак. Без фестивальнең тулы программасын рәсми сайтта урнаштырабыз. Бу инде Татар кино сайтында булачак, әйме? Юк, 18-нче Казан халыкара фестиваленең үзенең сайты эшли. Махсус сайты Махсус сайты эшли. Әлбәттә, бөтен программалар анда булачак. Шулай ук кинотеатрларда белешмәлекләр булачак. Һәр кемнең кулында өенә алып кайтып карый алганда, бәлки интернеттан табып карый ала, мәгълүмат булачак. Димәк, кызыксыну бар. Әзерләнәбез. Әйе, Ландыш, инде хәзер бераз кинофестивальдән читкәрәк китеп, менә фильмнарны прокатка чыгару турында да сөйләшеп алыйк әле сезнең белән. Чынлап та менә хәзерге вакытта безнең бит инде вазгыять шундый, чит ил фильмнары бераз артка планга күчеп, хәзер инде үзебездә җитештерелгән Россия фильмнарын без күпләп күрсәтәбез. Менә бу мәсьәлә ничек хәл ителә? Һәм гомумән менә Татарстанда бит инде безнең режиссерларыбыз бик күп. Менә алар кинопрокатка чыга алалармы? Фестивальдән читкә китәбез дигәнне кабаттан фестивальгә алып кайтам, чөнки безнең фестиваль кысаларында кинорынок фильмнар базары дип татарчага тәрҗемә иттек. Фильмнар базары уза. Бу ел инде 2нче тапкыр узачак. Нәкъ менә син әйткән шушы Россиядә җитештерелгән, Россиядә гына түгел, бу елны безнең катнаша БДБ илләреннән, Казакъстаннан, Кыргызстаннан һәрбер кино җитештерүче компания үзенең фильмнарын тәкъдим итәчәк. Шулай ук Төркия, Иран, Египет үзенең эшләрен тәкъдим итәчәк. Болливуд булачак, әлбәттә. Алар белән безнең әлеге фильмнар базары бүленәчәк сатып алучыларга һәм сатучыларга, ягъни кино җитештерүчеләр һәм аны прокатка чыгаручылар. Бу аларны күзгә-күз очраштырып,
продукция белән таныштырып, киләчәктә шушы прокат мәсьәләсен хәл итү өчен эшләнелгән махсус базар. Узган елны аны бик ошаттылар. Бу елны инде шалтыратып сораучылар булды һәм әлбәттә без аны оештырдык, чөнки әлеге фильмнар базары фестивальнең төп эш мәйданчыкларының берсе булып тора. Бу ел Әлбәттә инде теге кино карап кына түгел, ул бит әле шундый элемтәләр дә урнаштырырга Әлбәттә, кирәк. алар үзара танышалар, анда мастер-класслар уза. Алар үзләренең эшләрен презентациялый алачаклар, барысы да узачак 8-9 сентябрь көнне Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтында. Чөнки анда беренчедән студентлар өчен дә кызык, аларга дагы ниндидер мәгълүмат. Алла бирсә, көтәбез шулай ук менә бу сатып алучылар дигәннән Триколор ТВ-дан ОК онлайн платформасыннан сатып алучылар. Анда күп ВГТРК культура килә, мисал өчен. Шуңа Алла бирсә, сезне дә көтәбез, фильмнар базарында нәрсә барганын күрерсез. Ничек кайнаганын? Ул чынлап та кайный, чөнки менә дөрестән дә бу ел чит илдән кергән фильмнарны шикләү сәбәпле безнең үзебезнекеләргә мөмкинлекләр ачылды. Шуңа күрә фестиваль андыйлар өчен дә мөмкинлекләр ача. Прокат мәсьәләсе миңа калса Татарстанда һәрвакыт хәл ителә. Нандыш, бик зур рәхмәт. Бүген иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен без инде кабаттан тамашачыларыбызга әйтәбез. 7 сентябрьдән алып 11 сентябрьгә кадәр Казанда 18-нче Халыкара мөселман кино фестивале узачак. Бүгенгә шулар иде. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшырубызның иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.